Халык сәнгате һәм мәдәни мирасны саклау елы уңайыннан Татарстанда бик күп иҗади проектлар тәкъдим ителә. Алар арасында югары сәнгать үрнәкләрен чагылдырганнар да бар. Шушы көннәрдә Казанның Хәзинә галереясында күренекле төрек рәссамының күргәзмәсе ачылды. Матурлык тантанасыннан Мөршидә Җиһан репортажы. Төркия рәсем сәнгатендә фольклор юнәлеше айрым урын алып тора. Ялчын Гөлчәбак иҗатының асылы нәкъ шул сәнгатьне чагылдыруга багышланган. Шылны сәнгать музейында инде берничә тапкыр төрек рәссамнарының күргәзмәсе оештырылды. Менә шулар арасында иң үзенчәлеклесе, иң гади, иң күркәме һәм иң гади халыкка аңлаешлысы менә Ялчын әфәнденеке. Ни өчен дигәндә, менә әдәсе сорау биргәнчә, аларның үзе гадилеге белән һәм авылчанлыгы белән, авылга тартылуы белән, авылны реалистик детальләр белән сүрәтләүе белән ул үзенә җәлеп итә. Рәсемнәрнең күбесенә җирдәге тормышны биеклек аша югарыдан күзәтү хас. Ни өчен дип кызыксынды күргәзмәгә килүчеләр рәссамнан. Баксаң, сәбәбе Ялчын Гөлчәбакның озак еллар телевидениедә оператор булып эшләве белән бәйле икән. Kameraman sanatçı olarak. Мин видеооператор булганда без еш кына вертолеттан төшерә идек. Әйтик, без көнбагыш кыры өстендә очкан идек. Мин бау белән бәйләнгән килеш вертолеттан төштем һәм көнбагыш басуларын төшердем. Бу манзара бик ошады. Аннары мин уйладым, нигә мин бу матурлыкны үзем ясамыйм. Чит илләрдә күргәзмәләремне ачканда еш кына оператор булмадыммы дип сорыйлар. Әйе, эшләгәнемне таныгач, алар шаяртып миңа видеокамера тапшыралар да үзең төшер диләр. Мин әлегәчә тормышка видеооператорлар кебек карыйм. Үткәннәр узын вә озак дип аталган күргәзмәдә рәссамның төрле чор әсәрләре күрсәтелгән. 3 залга урнаштырылган рәсемнәр арасында аның үз автопортреты да бар. Бу жанр шуның белән чикләнә, калганнары авыл тормышын, бигрәк тә фольклор үзенчәлекләрен чагылдырган пейзаж, натюрморт шәклендәге әсәрләр. Бу хакта күргәзмәне ачканда да искәртелде. Serginin adından da Күргәзмәнең исеменнән үк аның иҗат эшләре үткән тормышына, күңелдә сакланып калган хатирә мизгелләргә багышланганын аңлыйсың. Барысы да табигый. Кул хезмәте. Алар аша бодай ничек үсә, аны элек ничек урганнар, әфлисен агачы җимешен ничек җыялар. Менә шундый табигый яшәешнең гүзәл үрнәкләрен ул бик оста итеп картиналарында чагылдыра. Күргәзмәдә булмаса да Ялчын бәйнең Төркиядәге Бодрум шәһәренә багышланган картиналары да бар. Һәм моның белән без бик горурланабыз дип белдерде Казанга эшлекле сәфәр белән килеп күргәзмәгә чакырылган Әхмәт Арас. Yalçın Bey'in Bodrum resimleri tamamen Бодрум шәһәренә багышланган картиналары да искиткеч матур. Әлбәттә, безнең шәһәребез үзе дә табигать кочагында урнашкан. Диңгез, яшеллек. Ялчын әфәнде шул әкияти гүзәллекне бары тик рәсемгә күчергән. Без шундый рәссам игътибарын җәлеп итүебез белән бик бәхетле. genelde Ялчын Гөлчәбакның диңгезгә багышланган картиналары аз. Тумышы белән ул авылдан, шуңа күрә авыл табигатын, көнкүрешен бик вак нечкәлекләренә кадәр сүрәтли. Төрки халыкларының рәсем сәнгатендә охшашлык бар. Бу бигрәк тә үткәннәрдә калган яшәеш, көнкүрешкә багышланган рәсемнәрдә чагыла. Bugün biz Türkçe Без төрек кордашларыбызның картиналарын күреп хушландык. Шулай еш ел дәвамында күргәзмә оештырулары бик күркәм, сокландыра. Бу рәсемнәрдә үзебезнең казак халкына хас мәдәниятне күрү күңелгә үтеп керә. Ялчын Гөлчәбак иҗаты белән Казан тамашачысы Илюшә таныш. Ул узган елның көзендә Анатолия җиле җыелма күргәзмәдә берничә рәсемен тәкъдим иткән иде. Әмма монысы аерым шәхси күргәзмә һәм сәнгать белгечләре аңа бик югары бәя бирде. Мин бу күргәзмәне күргәч шаккаттым, чөнки мондагы нечкәлек, мондагы фикер тыгызлыгы, мондагы аллегориялар, мондагы метафоралар гаҗәп. Хәтта ул проекцияларында проекцияларны тоташтыра, аларны кавыштыра, алар кичә бер-берсе белән дүртәр проекция әсәрләре бар аның, чөнки бу миниатюра сәнгате. Тантаналы ачылышта шулай ук сәнгатьнең теләсә кайсы төре милләт ара дуслыкны ныгытуга зур йогынты ясау әйтелде.
Бүген дөрестән дә безнең республикабызда, җумһуриятыбызда тарихи вакыйга мәдәнияттә, чөнки Ялчин бәйнең күргәзмәсе Россия Федерациясендә беренче тапкыр уза һәм менә нәрсә әйтәсем килә. Ул бүген ачылышта әйткән иде, мин татар телен белмим ди, ләкин без аның эшләргә карагач, без күрәбез, чөнки монда тел белү кирәк түгел дә, чөнки аның эшләре алар ничектер якын безнең милләткә, безнең халыкка күренә һәм мин уйлыйм, бу күргәзмәне бик күп кеше теләп килер һәм күрер. Үткәннәр озын вә озак дип аталган күргәзмә белән Казан Кирмәненең Хәзинә галереясендә 30 октябрьгә кадәр танышырга мөмкин. Мөршидә Җихан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.